Бәйрәм иртәсен матурлар өчен бар якыннар иртә белән иң матур сүзләр, иң күркәм гамәлләр эшләргә ашыгалар. Менә бүген дә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бикбаева Гөлия Мавлютовнаны 45 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, якыннары җылы котлау сәламнәре юллаганнар. Яраткан тормыш иптәшегез Рәис, кызларыгыз Лиана һәм Элина татылар. Махсус сезгә дип, никадәр генә җылы сүзләр эзләсәк тә табуы кыен диләр. Чөнки сез алар фикере буенча бар теләкләрдән дә олырак булып торасыз. Кадерлем минем, һәр чак аңлый белүче, кирәк чакта гафу итә белүче ярты җаным минем. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә калыштык. Тормышыбызны ямьләндереп, балаларыбыз туды. Инде менә ничә еллар кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син минем гөл җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган чәчәгемсин, йылдыз кебек күз нурымда. Тау битендә шелтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гөл җырларымда, шатлыгым да, сагышым да, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Әнкәй, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күңелне. Язлар кебек нәфис, җылы да син, безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Шатлык, бәхет, саулык һәм тынычлык бездән шул теләкләр һәр кемгә. Безне куандырып, озак яшә. Лаеклы син хөрмәт, кадергә. Тантаналы бәйрәмегез белән сезне, Гөлия Мавлютовна, ягымлы һәм назлы әнкәйләрен, яраткан тормыш иптәшегез, сөекле кызларыгыз котлыйлар һәм үзләренең олы мәхәббәт хисләрен күркәм җыр аша сезгә ирештерәләр. Яшьлегем таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем аккошы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Бер төгеләп җыела тормышта бит бәхет. Янда сине тою, үзе дә бер рәхәт. Син минем язларым, син минем назларым, син минем
barısı, barısı. Ayırışa dılkınlanı hisin. Bugün sizning юбилейда Gülия Mavlutovna üz gailegiz. Etisi Mevlid Hiyaliyevich, ennisi Suriye Meksutovna. Novospask bistesinden opası Gülnara turmuş ipteşi Mars, kızları Dinara, Leysen, kiyevleri Ramiz, onukları İbrahim, singlisi Elmira turmuş ipteşi Şafik, balaları Alina hem Dinar kıtlap ingi жылы tileklerin jitkireler. Yoratkan, gaziz balabız. Шатлык тыйыры дип атар идек без сине. Чөнки башларыңа нинди генә хәсрәт төшмәсен. Син барында Алладан сынау дип кабул итеп, тик йылмайып, җиңеп чыгарга тырышасың. Синең күңелең ата-анага карата бик йомшак. Хәлеңнән килгәнчә ярдәм итеп, үз балаларыңа да үрнәк күрсәтеп яшәп киләсең. Синнән без бер генә зар да ишеткәнебез юк. Синеке булмаса да гел бар дисең. Барына шөкер кыла беләсең. Сиңа балакайыбыз озын гомер телибез. Саулыкта, исәнлектә, балаларыңны үстереп, аларның тәүфыйклылыгына шатланып, яшәргә насыплар кылсын. Без дә сиңа карап гел сөенеп кенә яшик. Алтын алма кызыбызның кабат туган көннәре. Безне бәхетле иттереп аваз салган мәлләре. Сөеп һәм сөенеп кенә карыйбыз сиңа балам. Киткән чакта туган яктан дугалар кылып калам. Саклап кына йөритсен дип сине фәрештәләрең, гына булса иде ул башлаган һәр эшләрең. Кадерле сеңелем, апабыз, син безнең өчен бик якын һәм кадерле кешебез. Синең белән безнең балачак хатирәләре бәйле. Ә инде балачак хатирәләре алар кеше өчен иң якты һәм матурларыдыр. Син үзең дә бер зур шатлык сыман. Син дөрестән дә бик юмарт, гадел, акыл иясе. Хатын-кызларга хас булган тәҗрибә һәм бар якты сыйфатлар гына синдә тупланган. Кадерле кешебез, без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйбыз. Әле озак еллар шушылай аралашып, күркәм гомер кичерергә язсын иде. Сеңелемнең бүген бәйрәме, бу бик матур туган көн. Бар галәмгә рәхмәт әйтеп, теләк кабул иткән көн. Бездән теләк сиңа саулык. Калганы бит бар инде. Сиздермичә әкрен генә матур чакларың килде. Бел, кадерлем, сине без яратып хөрмәт итәбез. Бүген менә бәйрәмеңә таудай теләк илтәбез. Әгәр сагыш баса калса, сөеклебез, шалтырап киләбез. Бүген бәйрәмеңне бизәргә матур җыр бүләккә бирәбез. Кадерле Гөлия Мавлютовна, бар теләкләр чынга ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итегез. Yanda bulgan yakınların yaşevlerinin asıl məğənəsi her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül turmuşlarının ayaz kügen bəxtlərə kilərlədirəsin. Siyən yarın balaların kirək sina dostlar tuğanların her vakitte yakınlarının şad yüzlerin gile gül
birge günler yemeli bir tabında aşılar bigirek temeli her vakitte yakınlarının şad yüzleri ile gül küresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge ilerle düresi durmuşlarının ayak bugün bekletlerge ilerle düresi bekletlerge ilerle düresi Devam etәбез. Гөлия Мавлютовна Бикбаеваны 45 яшьлек юбилейлы туган көне белән, кайнанасы Фирүзә Исмаиловна, кайнатасы Рәшит Исхакович, Тольятти шәһәреннән кайын сеңлесе Фирдәүсә, тормыш иптәше Наил, балалары Илдар, Гүзәл, Мәскәү шәһәреннән кайын сеңлесе Рәйсә, тормыш иптәше Рафаэль, уллары Фаил котлап, шулай ук бәйрәм иртәгезне матурлысылары килә. Кадерле, яраткан киленебез. Без сине гомердә дә килен дип күргәнебез юк. Киресенчә, син үз кызыбыз, сеңлебез сыман безгә бик якын кеше. Улыбызны бәхетле итеп, безне барыбызны да хөрмәтләп, бик матур яшәп киләсең. Безне улылаганыгыз өчен Ходай да сезне улыласын. Бездән еракларда яшәсәләр дә, алар мөмкинлек чыккан саен авылга кайтып, ярдәм итеп китәләр. Әти-әнидән башка сүз дә әйтми ул. Ә инде улыбыз бәхетле булгач, безгә дә ул зур бәхет. Бүгенге көндә сезнең гаиләгезгә карап без сокланабыз. Балаларыгыз акыллы, тәртипле булып үсәләр. Арагызда булган мәхәббәтегез дә саф. Зинһар, бу бәхетегезне югалтмагыз. Алда да сезнең хакта кайгырмыйча, тик шатланып кына сөйлик. Без сине нык яратабыз һәм җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа җиткерәбез. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Картлар әйтүенчә, савыт саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый. Ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен, без килен һәм кайын сеңелләр арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле, дип дәвам итәләр хатны кайын сеңелләрегез. Бик тату, Аллага шөкер, бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булсын иде. Бала аныкларыбыз мөнәсәбәте дә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә аларның туганлык җебен үзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә карыйк. Кадерле кызыбыз, апабыз, котлыйбыз юбилеең белән. Сиңа киләчәктә югары үрләр яуларга телибез. Улыбыз, абыебыз белән бер-берегезгә терәк, таяныч булып кына торыгыз. Без сине яратабыз. Иртә белән уянганда кояш елмаеп карый. Әллә инде бәйрәмеңне үзенеке дип саный. Бар галәмдә сине сөя, башкача ул була алмый. Синдәй матур кешеләр дөньяга күп туа алмый. Бәхетләрең синең тулып, ташып чыксын кәсәдән. Тәмен тыйып, ямен табып, яшә син бар нәрсәдән. Кадерле Гөлия Мавлютовна, якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган
берсін Құдай өзіңе. Сен güzel ve sen şiverde yasap koygan şekilli, yaş ömürler ütüp bara qaytarılı ikili. Qarlar yava senin tuğan gününgde, baqit şadılık kızım ömür bersin Құдай өзіңе. Qarlar yava senin tuğan gününgde, baqit şadılık kızım ömür bersin Құдай өзіңе. Құтлы болсын, емілі өтсін сенің туған күнлерің, иминлікте, исәнлікте өтсін ләғ өмірлерің. Қарлар ява сенің туған күніңде, бақыт шатылық қызым өмір берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява сенің туған күніңде, бақыт шатылық қызым өмір берсін Құдай өзіңе. Qarlar yava senin tuğan gününgde, baqit şatılıq kızım ömür bersin Құдай өзіңe. Qarlar yava senin tuğan gününgde, baqit şatılıq kızım ömür bersin Құдай өзіңe.